Казахстан халкының 23-нче дуслык фестивале башкаланың этномәдәни берләшмәләре вәкилләрен кабат бер сәхнәгә җыйды. Концерт программасында төрле милләтләрнең халык җырлары һәм биюләре, билгеле инде татар көйләре дә яңгырады. Тулырак Әдилә Төхбәтова видеоязмасында. Үстергәндә безне чын дуслык, көч биргәндә безгә чын дуслык, дуслык булса яшәр гомергә, бөтен җир шарында тынычлык. Әйе, дуслык ул бер-береңгә ярдәм итә белү, ярдәм кулын суза белү, бер-береңне сабырлык белән тыңлый, аңлый белү, акыл белән үзеңнең белгәнеңне әйтә белү. Яхшы традициягә әйләнгән дуслык, игелек, тынычлык һәм татулык бәйрәме Нурсултанда менә инде 23-нче тапкыр уздырыла. Аның төп максаты туган телдә ирекле иҗат итү өчен шартлар тудыру, этносларның мәдәниятенә, гореф-гадәтләренә хөрмәт тәрбияләү, бөтен милләт берләшмәләренең иҗади башлангычларын стимуллаштыру. Казахстан күп милләтле дәүләт. Милләт аралык дуслыкны ныгайту өчен фестивальләр үткәрелә. Менә шул фестивальдә безнең мәдәни үзәк дә читтә калмады. Шактый туган телебездә үз мәдәниятен күрсәтте. Дуслыкны, татулыкны, бердәмлекне саклап калу өчен менә шундый чаралар күбрәк үткәрергә тиеш дип уйлыйм. Быел бер сәхнәдә башкаланың Казахстан халкы ассамблеясының этномәдәни берләшмәләренең 19 иҗат коллективы чыгыш ясады. Фестиваль катнашучылар сүзләренә караганда, бүгенге чара Казахстан халкы ассамблеясының дустанә иҗади мирасының кечкенә генә өлеше, әмма ул халыкларның үзенчәлеген һәм үз тамырларын саклап калу эшендә бик мөһим. Дружба, в моем понимании, это является взаимоуважение культур, традиций, особенностей различных этносов. Каждый этнос обладает своей особенностью, своей национальной ценностью, которую на сегодняшний день, безусловно, нужно изучать, нужно уважать, нужно ценить. Это наше богатство, которым мы, безусловно, дорожим, и оно для нас является приоритетом. Biz dostlukta bir-birimizге hürmetпен, изzetпен қарайтын, яғни bir-birimizді сыйлап жүретінімізді деп түсінеміз. Осы біздің Қазақстанымызда қаншама ұлттар тәтті өмір сүріп келе жатыр. Нурсултанда татарлар иң актив үзәкләрнең берсе булып тора. Берләшмәдә яшьләр белән эшләүгә дә зур игътибар бирелә. Бу уңайдан бөтен чыгышларда балалар һәм яшьләр ансамбльләрдә бик актив катнаша. Үзәкнең иҗат коллективларының хәтта үз иҗат сөючеләре дә бар. Отрадно было услышать родные мотивы татарских национальных песен, чеченских, ингушских. Это прекрасно, то, что в Казахстане сохраняют традиции тех народов, которые проживают и в нашей большой стране. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казахстан.